Өйдә иң яхшы дус ул мәче. Чөнки ул бер кашанда сиңа ни өчен син төннәрен суыткычны ачасың дип сорамаячак, киресенчә синең белән бергә бөтен булган ризыкларны сыпыртачак. Сәлам дуслар, ТМ-ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы. Нинди ризык бүген мин сыпыртачакмын, тапшыру барышында күрерсез. Хәзер әйдәгез кунагыбызны каршы алыйк. Татар эстрадасы йолдызы, популяр җырчыбыз Гөлназ Сасаева, Гөлназ Рәхими. Сәлмесез? Ай, исән, Аллага шөкер. Кайсы кибетләрдән алып килдең бу? Бу инде Башкортстандан. Шулай ук менә? Әйе. Башкортстан бавырсагы белән Башкортстан Балы. Әйе. Балы ничектә бик аз. Кая банкы безгә гадәттә 3 литрлы банкы белән китерәләр. Кризис була табы, кризис. Кризис. Ничексең бизнес бармый менә. Аллага шөкер, онсы да бара. Бизнес чәчәк аткач нишәпсең монсы шуны генә дип. Ярар, шаяртам әлбәттә. Күчтәнәчләр өчен әнә дә бүләк, дия дә бүләк диләр бездән. Күчтәнәчләрең өчен, балы күчтәнәчләрең өчен рәхмәт. Без буларны әле сыпыртырбыз бүген. Шәй белән тәмләп. Алла бирсәм, хәзер инде миссияңа тапшыруның шартын әйтергә тиештер. Безнең телевизион тамашачыларыбыз рецептлар юллыйлар. Хәзер миссияңа бер рецепт күрсәтәчәкмен. Син шул рецепт буенча бүген ризык әзерләргә тиеш буласың тапшыру барышында. Әгәр дә син әзерләгән ризык нәкъ менә теге фотода кебек килеп чыкса, сиңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба бүләккә. Әгәр дә юк икән, кайсыдыр җире килеп җитмәй икән, килеп чыкмый икән, тәмле булмый икән, бу табаны без шул рецептны юлаучыга тапшырачакбыз. Узатачакбыз. Почта белән җибәрәбез. Өенә килеп тапшырабыз. Син илтеп тапшырасың, аңлашылдымы? Шуңа игътибар белән хәзер экранга танышып, кем сиңа каршы бүген көрәшә икән. Алина, Балык Бистәсе районы Ямаш авылында туып үскән. Бүгенге көндә тормыш иптәше белән Казанда бер ул һәм бер кыз үстерәләр. 5нче ел рәттән декрет ялында булу сәбәпле яңа һөнәрләр өйрәнергә тели. Төрледән-төрле ризыклар пешерергә ярата. Социаль челтәрләрдә яшь әниләр өчен блог алып бара. Анда ул төрле рецептлар һәм лайфхаклар белән бүлешә. Эксперименталь рәвештә туган рецепты белән тәмле көрәш тапшыруында Кукмара табасы өчен ярышып карарга булган. Ян, таныштык Алина белән. Хәзер танышабыз аның рецепты белән. Син кухняда, аш бүлмәсендә син осталыкларын чик. Мин күбрәк җырчы дигән. Мин күбрәк җырчы, мәләкем теге традицион әйберләр пешерә беләм мин. Ризыкларны. Менә бу традицион булмаган. Буның хәтта исеме бар, беләсеңме? Карлы розалар дип атала. Карлы розалар менә шундый. Карлы розалар монда ни өчен карлы? Миңа калса өстенә сыр сипкәннәр бугай моның әйме. Сыр. Бу беләсең нәрсә? Бу гөмбә дип уйлыйм мин. Шампиньончиклар. Гөмбәме соң? Әйе. Миңа калса гөмбә. Гөмбәне шампур түгел нәрсә әле бу. Шпажка дип әйтәләр, таякларга ишеттереп. Түзгәннәр дә, өстенә сыр сипкәннәр дә, духовкага тотканнар да, һәм ул пешеп чыккан. Бер караганда бернинди авырлыгы да юк. Икенче караганда бар. Ярар. Миссияңа уңышлар теләп калам. Таба өчен көрәш башланып китте. Я Гөлназ, шулай итеп сиңа эшне башларга кирәк. Менә бу рецептны синең күргәнең юк. Әйе. Шундый син әйткәндә минем дә бу рецептны күргәнем юк иде. Миңа моны инде аңлаттылар, сөйләделәр. Шунлыктан мин сиңа гөмбәләр дип әйттем бит. Анда гөмбәләр түгел иде. Гөмбә, монда беләсеңме сәшин кирәк. Иң беренче эш, башына катырмыйбыз. Безгә монда рулетлар ясарга кирәк булачак, әйме? Рулетны ясыйбыз менә бу таш кабак һәм дә тавык ите белән. Аңарчы сиңа беренче задание бирәм. Суган белән гөмбәне турап бирергә. Турап бирәсең дә миңа һәм мин инде аны кыздыра башлыйм менә монда Кукмара табасында. Бу мен әйткәнемчә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез дуслар интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Әгәр дә интернет белән дус түгел икәнсез, барасыз аларның фирменный кибетләренә. Кукмарада фирменный кибетләре бар. Казанда бер юлы 3 кибет бар. Сез кайда торасыз Казанда? Сез Казанда торасыз бит? Казанда торабыз, әй. Кайда ердә торасыз? За городом, Салмычылар. За городом тирәсендә. Димәк, сезгә якын булачак Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк Сәүдә үзәгенең беренче катында урнашкан кибет. Монсы бер кибет, икенче кибетләр аларны Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан һәм Мусина урамы 23Б
adresi boyunca ornaşkan. Zagırdım частный домда turasızmı әллә? Yok, частный түгел әлеге. Менә pikniklar яратасызмы? Әйе. Активный отдых яратасызмы? Битте. Менә аның içinde анда мангаллар, зур казаннар бар. Нәрсә генә юк ул кибетләрдә, мен ул кибеттә булырга бик яратам. Бөтен нәрсәне җыеп чыгарыйм. Һәм әлбәттә инде кухня эчендә бөтен хуҗабикәләр өчен кирәкле менә бу кәчтүрләр һәм табалар бар. Яме, син бит әле безнең теге яшь хатын, әле күптән түгел генә кияүгә чыктым. Әйе. Ничә көнлек, ничә айлык. Быелны булды бит ул, нima ул? Быелны булды, июль Котлыйм, шын күңелдән, айында. иә. Рәхмәт була табыш. Шын күңелдән котлыйм. Менә Вилдан. Әйе. Ул син эшләп Башкортстаннан бит, име? Башкортстаннан, шул башкорт җегете. Я әйтәле, ничек кирәк булды? Ничек ухаживаниелар булды? Ничек тәкъдим ясады сиңа? Озак очрашып җирдегезме? Кызык бит инде. Шуннан да бик озак, нык озак дип булмый инде, но очрашып йөргәнгә безнең 2 елдан артык булды инде. 2 елдан артык. Әйе, очрашып йөрдек. Ничек соң теге, менә без бүген пешерәбез, карлы розалар. Розалар бүләк иттеме соң? Беренче күрешкәндә инде, беренче күрешкәндә түгел. Беренче теге уже икенче тематикада очрашканда розалар бүләк итте. Розалар да түгел, икенче чәчәкләр иде безнең. Гвоздика түгел бит. Юк, гвоздика түгел. Оннан инде ул бик теге ул хәтле тагын ваграк кирәк. Юк, вак турысың, молодец. Evet. Ярый бу безгә, ярый. Ярый. Әйдә тагын кирәк барасың. Тагын кирәкме соң? Җиткәндә. Әйдә, сал та. Менә шуның яртысын, яме? Аха. Менә моның яртысын яртыга беләм, мәшә иттереп. Так. Менә берсе җидәшәк яртысы. Гимбәне дә барысын тура бетермәйбез. Әйе. Җитә ул безгә. Булганы белән булыр. Безгә берничә булса. Бит кашык та бар. Әйе, менә очрашканда дидек. Әйе, ул үзе бик ул хәтле романтик түгел, теге күпчеләргә дә бик яратмый. Мактанып җиргә дә яратмый инде. Мактанып җөрергә ярата инде, әле яшь бит әле ул. Хәзер инде без аның белән бергә үсәбез, бергә эшлибез. Олыгаябыз диген. Олыгаябыз, әйе, бөтен әйберне бергә эшлибез, бергә ничек дип әйтим. Иҗатта да бергә, бизнеста да бергә. Әйе. Гел бергә. Ярар. Теге әле бармысың, идә шундый бер теге яшь иләнешкән парлар бит инде юрганны дилбегәне тарта башлыйлар. Берсе ир ягына, хатын ягына, хатын әйтә, мин хуҗа булам, ир әйтә, юк, что син мин булам дип. Аның аркасында әле килеп чыкканы юкмы? Теге низаклар, бераз гына теге тавыш күтәрделәр. Ой, кем идә хуҗа, минме синме дип. Әле теге Вилдан ул ничектер теге авыз сабаш шалтырый башладымы дип. әле пока дип әле шалтырамый, ул ничектер теге мине ничектер теге Тынычландыра беләм әллә? Кили беләм әллә? Баш иткән була, имеш, минем сүзне генә тыңлаудан инде барыбер үзенчә эшләп куя. Молодец, Вилда. Шулай бул, яме? Я нәрсәләр ашарга яратасың, синең кадерле яраткан ирең? Нәрсәләр белән сыйлый аны яшь хатыны? Ул инде борщ ярата, манты ярата. Итле ризыклар. Итле ризыклар, бик каты ит ярата. Булды, җитә хәл гимәне, так, мәсәлән, сал. Уздыра торып. Үзең нәрсәгә өстенлек бирәсең? Үзем инде мин камыр ризыкларына өстенлек бирәм. Мин бүген дә манты пешерермен дип уйлаган идем, ләкин сезнең Тапшырырга кирәк булгач. Әйе, икенче правила ничек була әле? Кагыйдә. Әйе. Кагыйдәләрегез икенче булган икән. Син монда килгәч манты пешерим диге буйладым. Әйе. Юк, инде, Оказывается, монда икенче. Монда шулайрак хәзер тәртипләр ярар. Әле үз куышыгызны булдырып өлгердегезме? Әле теге эшлисез, акча җыясызмы? Квартир, частный дом, коттедж әле салмадыгызмы? Юк, безнең минем инде әниләр ярдәм итәбез дип әйткәннәр иде, квартир сатып алабыз дип. Билдан инде моңа бик каршы килде. Мин дә аны теге уговаривать иткәндә булдым, ләкин үзебез лучше эшләп алабыз да, әйе. Не принципиально, нинди молодец, максатчан. Тискәре түгел, максатчан. Әйбәт бит инде андый булгач. Ансы әйбәт инде бер караганда, әйе. Җылысы килә башлады менә шул сүзләрдән соң син. Күптән җылаган юк иде. Инде мотор парларны күргәч менә күңелләрем тулып җылап җибәрәм инде мин. Бигрәк тә суган турап торсалар янәшәмдә. Җитмәгәнме була табы? Юк, гимбә бит ул беләсеңме бу? Син беләсеңме бу гимбәләрне шикелеш ашап була? Юктыр ул. Була ди? Тәмсез бит ул. Тәмсез Ну, тоз сипсәң, тәмлерәк була инде. Ничек соң тәмлеме? Бит менә дигән аксым, ул итне алыштыра, беләсеңме?
Ал итке караганда файдалыраак да. Кимдер бик ит яратмыймы? Мына кимдир шуның так. Гимме белән алыштыра итне. Минем эше барамын да. Так, абилдан үзе пешерәме гоммән? Ой, ул үзе вообще тәмле пешерә. Нәрсәсе бик яхшы килеп чыгана. Фирменный ризыгы. Ит тәмле пешерә ул. Но. Духовкада нәрсәдер бик каты шашлык пешерергә ярата. Әниләргә кайтсак, Билданның әниләренә, минем әниләргә гел шашлык белән генә сыйлый әниләр. Ал Башкортстанның кайсы районыннан? Кыйргәз районыннан. Ул Ераграк. Ерак, бик ерак. Теге бу як түгел, теге як. Теге якта ул. Аңлашылды. Ул бит инде сез танышканда син бит инде танылган инде җырчы идең. Әйе. Ул синең фанатың буларакмы кем чыга килгән? Ничек подкатил сиңа? Подкатил җыраша. Минем оныта алмыйм дигән җырны яраткан, радиодан ишетеп калганнар, алар Уфага концертка барышлы, Юлдаш радиосына бирелгәннәр дә. Һәм шул җырны ишетеп, Артур Кусимов аша минем номерны табып, миңа язды. Мәсәле язын дип. Салам, матурха. Я, ул бик алай нитәгә матур сөйли белми. Шиләнмиме? Юк, алай икән, юк. Не, яңа җырыңны тыңладым, бик матур. Кайлардасың, гүзәл Уфага китеп барабыз, бәлки студияга килеп китерсең дип, мин бик каты ачуымны китерде аның белән, чөнки теге ничә инде мин, әллә нинди бер егет әйткәнгә Җигереп барырга тиешмен, бик каты әйтәм, бу үзенә бик ышанган. Әйе, бик үзенә ышанган бу егет, мен әйтәм, кемсең бу вообще? Мин аны элегрәк теге беләйдем шундый ни. Кеше бар икән. Әйе, җырлап йөри шунда. Шунда. Бик яратмыйдым инде аның, образын яратмыйдым. Гомумән үзенә дә мин аны беренче тапкыр язышканда, беренче тапкыр инде ул мен нәрсәләр язды да, мин инде аны бик каты итеп ямсызлап. Китаймыннан дигән. Әйе, шулай итеп язып. Кемсең син? Әйе. Эй, җегет. Аннан инде шулай килеп. Мин марта җирләр рәсеме күпме булды? Точно шулай дип әйттем, Булатовый. Мин кызлар тәрбияләгәч беләм бит, минем кызларым чик җавап бирәчәген тоже. Шамалыйм. Вот. Анасын күңеле бу җиткәндер, мин җиткәндер дип уйлыйм. Так. Шулай кыйрга яратам инде бераздан. Нишава. Бераздан ачып җибәрсәк тә була хәзер. Кара, сиңа алдагы бирем. Бу бирем белән син бу биремне яхшы башкарып чыктың. Монысы миңа калдыр. Әйе. Хәзер. Калса бераз тагын май кирәк. Әйе. Хәзер чистартырга кирәк анымы? Ягында. Так. Чистартасың да хәзер кай. Күрдеңме менә? Инде акыллы техника. Ишетте дә безнең дөресрәге. Исләрне сизде дә сразу үзеннән үзе кешейде. Менә бу төшкә әйе. Кстати, менә бу синде вакытта килгәндә без бу кухняда түгел, бу аш бүлмәсендә. Әйе, хәзер менә башкасы бу беләсең килсә аш бүлмәсе өчен, кухнялар өчен дип әйтәбез без. Көн күреш техникасын җитештерүче Мили компаниясының аш бүлмәсе инде. Менә бу плита аларныкы, индукцион плита, кстати. Монсы вытяжкалары, пароваркалары, духовкалары безгә бүген кирәк булачак. Суыткычлары бөтенесе дә аларныкы. Бу компанияның инде 100 елдан артык тарихы бар. Һәм менә бу гаиләле кешеләр өчен, гаилә традицияләрен саклаган, ләкин кухняда бик озак вакытын үткәрергә яратмаган кешеләр өчен, мәсәлән, синең кебек дип әйтелгән. Шулай дигәнем бит, мин бик яратам озакларга дип. Әйе. Чөнки монда бик акыллы техника, гаилә традицияләрен саклый, инновацион технологиялар белән бергә кушылып, үрелеп, менә шундый техника килеп чыга. Германия техникасы. Германияныкы? Әйе. Made in Germany. Ой, бу мин каты кыздыра башлады. Раз киметим әле. Булатовый. Так, Кай ташлы микән булар? Юк, алар шунда булсын. Син чистарт кына хәзер, мин сиңа күрсәтәм. Мәсәләшләргә кирәклеген. Кара әле, хәзер менә булай аласың да. Син ярат менә синең. Менә мондай фазиранын кирәк була икән менә. Менә мондай пластинкалар кисергә кирәк булачак. Безгә берничә әйе. Менә юқарак булса, шәбрән шак үткен. Бик аккуратны гына. Күрсәтим әле. Өйрәтим әле. Кайткач Вилданны сыйларсың тагын шулай кем белә. Менә шундый пластинкалар безгә булмады. Бәлки син яхшырак килешер микән караганда. Алай гына да түгел әле, менә әйтеп куябыз да без аны. И тузлап куябыз. Әйе, ул йомшара торырга тиеш әз генә. Анда безнең бар. Аңладым. Тоз. Тузлы булса мин үзем дә яратам тузлы берне.
Evet. Nişo kilip çığa buğay bizden. Allah'a şükür. Ya hem de senin min bilem tege big zor janatarlar armiyası var senin Instagram'ında. Senin inde nişe yıl alıp barasın Instagram'ında. 13 yıldan beri. 13 ayı. Şu vaqtda Instagram çıqqan edi buğay indi. Ayı. Hazırgi kunda senin ko'pmi подписчикларың? 150 ming ровно. 150 ming. Ya. Алар белән ничегрәк элемтә алып барасың? Туры эфирлар, Туры концертлар. эфирлар, әйе, алып Синең фан барасың. группаң бардыр инде, бармы? Барлар, әйе, Аллаға шүкір, бик матур гына алып баралар. Инде Instagramыңда шулай ук. Алар белән очрашулар үткәргәләп торасыңмы син мәсәлән? Очрашулар үткәргән юк иде шул. Өзгәрнән сасайга. Юк, алай кыланганым юк. Демай подписчиков дип, а? Юк, алай мин теге туры эфирларда гына ничектер теге алар белән элемтәдә торам. А булай алай күрешкәнем бик юк. Ну, концертларда, Концертларда инде. әйе, концертларда. Концертларда очрашып тора. Әйе. Ха концертларда бит әле соңгы вакытта хәзер Концертлар бик юк шул. бик юк, чөнки күп кенә заллар ябык. Кайсы бер заллардан да 25% кына халыкның тамашасына кертәләр. Каядыр, гомумән әйтәм бит, халык йөрергә курка. Һә кайчангарак башларга дип ниятләп торасың. Мен синең менә алдагы программаларың ул Вилдан белән булачакмы, синең үзеңнең генә Гөлназ Асаеваның гына булып калачакмы? Юк, минеке генә булачак. Сез ул турыда сөйләштегезме инде? Сөйләштек, әйе. Вилдан белән әйтмәсең, ничек инде шулай. Әйдә мин дә кыстырып җибәрим, типа шулайрак. Бу инде Вилданның теләге. Дип инде минем белән хәтта җырда яздырмый, Дуэт. дуэт яздыртмый. Мин инде әле моның үстендә эшлим. Син үпкәләмәдеңме соң, ничек инде син яздырмыйсың мин белән дип? Аның үзенең фәлсәфи ягы бар бит инде булай табып. Яздырасы килмидер, яздырасы килмәгән кешене нәрсә эшләтим инде мин. Кыйнап булмый бит инде. Кыйнап булмый, Дөрес әйе. булмый бит инде хатын кыйнаса ирен. Шулай шул. Шутты монда әйе. Ире кыйнаса әле менә. Ансы это другое дело. Вот это дорогая. Кыйнап кына карасын дигән, име? Ну. Күрсәтәм мин. Юк, мен син чынлап та кемнәр әйтә сине усал кыз дип. Син ат усалмы? Ну, вакыты белән инде. Угруны белән, вакыты белән. Татызларга кирәк. Әйе. Кайдадыр усалмын, кайдадыр юашмын дигән кебек. Кирәк җирдә усал, кирәк җирдә юаш. Ә кайсы усалрак? Олма синме? Мин инде. Мин инде. Билдан юашрак ул. Ә? Юашрак ул билдан. Усал булырга өйрәтәсеңме соң син аны? Юк, шундый булсын. Гаиләдә кемдә булса, яхшы булырга тиеш бит инде. Яхшы. Ул да булса, ул булсын. Нишәп синең әтиң бит сине бик яхшы кызым ди инде. Ну, Әтиң. үз баласын бит инде әти, әникесе начар дип әйтмәй. Әйтмәде, юк. Так. Я менә әтиң белән бергә җырлыйсыз әле сез? Әйе, әти белән җырлыйбыз. Ике әти белән дә җырлыйбыз. İkisi белән дә. Так. Шуның ике әтисе бар. Әйе, Аллага шөкер, икесе белән дә җырлыйм. Миңа калса бу барыбер ниндидер матур теге үзенчәлекле күренеш, чөнки безнең эстрадада бит инде әтиле кызлы күп җырчылар юк. Менә сез җырларга мөмкинсез, әйме? Әйе, кызым, әйе, шул. Әйе. Уйлап та караган юк әле Әйе, ул турыда. шуңа ул барыбер ниндидер теге әти белән кызның арасындагы хисне ничектер ныгайта кебегрәк тоела. Шуңа күрә инде Мин җырлар идем. сез җырлар идегез, әйе. Кыр иде, өчен рәхмәт. Сын инде. Кызым, әйдә әле. Мин кызым тотам җырларга бик яратмыйсың. Нишләп икән? Инглизчә җырларга яратмыйсың күбрәк. Мин күрдем Ләйсән апа белән бик матур җырлый. Әйе, матур җырлый ул җырласа. Инглизчә яратасың, инглизчә. Эх, малай. Менә шулай шул, малай. Ярар, минем монда инде тавык белән суган пешеп тә җитте диярлек, дуслар. Тауык түгел, гриби. Ай, гафу итегез. Тавыкны күрдем дә шуны әйтәм, гөмбә белән суган. Хәзер менә бик дөрес эшлисең син. Кулыңны гына берүк кисә күрмәйм дә, яме берүк итләп кенә. Син маникюрында безнең теге хатниләргә, фартукларга охшатып кисәтелдең мәллә бүген. Специально белгән идем мен бу тапшыруга чакырганнарны. Менә дуслар, без әмә тавыкны син кисәтәсең. Булган. Менә шундый пластиналарга дип әйтик, миндә шундый юка өлешләргә кисәбез. Ни өчен дигәндә, безне әйтеп куячакбыз да, өстенәме безнең әле кабачик кысәти бик күп булган. Ярар, әйдә, безнең азгына күп ясамыз, димме? Аннан соң кисәбез дә, менә бу суган белән гимбәне салабыз да, рулет итеп төрәбез дә. Мин әйтәм аны хәзер. Син тыңлап тор. Мин теге килдем, син әйтәм, кызым син тыңла, кызым син әйтәм, килдем, син тыңла дигән кебек. Шпажки белән хәзер бар иде безнең монда. Кишеп чыгарабыз да. И все, духовкага узатабыз.
Allah versem ben şol işini hadi başlayacağım. Başlanacak bu. Nişek buldu mu? Senin bitti mi? Benim buldu Bulat Yemin abi. de bunda kızıp pişip çıktı baba. Şu sündürsek de buladır diye bulayım değil mi? Hazır. Bulay işleyeceğiz hemen. Bugün de üretişi etik kişi gibi. Evet, balam tonla. Hazır başta. Buna bunda protein aldık. Işpaşki. Işpaşki hayli bulaşıyız. Alasın mı bu? Kabaçık ne olabilir? Bravo. Oy bu. Bulsun normal. Tak, tavuk koyasın üstüne. Tak, hazır. Ne ona bırarsın? Tuzluysın, bırakıyorsun biraz gına. Tuzunu da bırakıyorsun. Biz bunda acaba alıp koyuyor galiba şit gerek. Tuzluysın, bırakıyorsun. Ezgine. Mine, bizning şulay yok, çıkarılışımızın sponsoru ZMK Yeşil Üzen süt çıkartı kombinatından haligi 20%lik очень важная корова eşmetenin, bizde eşmeten dilersen çekilir. Koymak. Koymak mı? Evet. Koymağın, yani bizimce eşmetenini sılasak da bula biraz gına. Ol susulurak bulaşak, susulurak, temdirek. Vakt etmek mi? Ey, böyle gelirse. Nesine sularla şöyle tak. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, etap sizge. Yangi resept dostlar. Bunday resept ko'rganingiz yo'q hali. Hozir mana qorli roza yasaymiz biz. Bizning reseptning ismi qorli roza deb ataladi. Tak, nasıl bo'ldimi? Hozir endi mana buni bilan shu nima olsam da bo'ladi. Bak, yeysangiz mana olib qo'yadi. Ezgina mana bundaroq. Sen shundaroq birozgina soling. Soling shunda biroz. Aha. Sen yetib qizdirgansiz Bulat abi. Ay, qarashdim endi shunday komplimentlar yozadi. Hozir qara. Hozir shuni tirasingda, yana voy. Shultir. Bismillahirrahmanirrahim. Yeme? Aha. Bunday ishni hali Gulnazning ishlagani yo'q. Birinchi taqdir boshqara. Mening de ishlagani yo'q. Men de birinchi taqdir iratam kishini. Ha? Ha? Qo'yilabit, Qiyilsan aydan bir narsasi yo'q. Tekshirishga kerak deb. Bitirmana bundan. Vo. Vot. Bo'ldimi? Bunisi bo'ldi. Mana biri bo'ldi. To'xta, bizga hozir talinka kerak. Bo'ldimi? Bo'ldi. Qiyildi birazmi? Ayo. Tak, hozir mana biz buni sheetga namlar qo'yib turasan. Biz bir nechani shunda tizirga tizamiz da ondan so'ng bunda qo'yamiz. Bu tabağa deb aytganda, duxovka tabasi, fotoshasi shular bo'ladi deb o'ylayman. Duxovka bo'ladimi? Protein. Fotoshasini chekkan. Protein. Anlaşıldımı? Anlaşıldı oxiri. Mana shulay, mana shunday resept. Tak, hozir biz tezdan bunda tuz birish hadi shunda. Ne için tuzlu buruşlayım? Çünkü bizim de tuzlu buruşlu temli riziklarını bek yaratam. Aslında internetten qarab eksperimentlar yasarga yaratasın mı? Bugün ben şunu pişirip qarayım hali özümün qadrli suyukli elimni şaqqattırayım hali deb. Kim var? Bunu bilan chipterni shundaroq. Biz iratlar shulay ishlaymiz endi. Shulgandir Bulat abi. Men de shulay deb o'ylayman. Ishlagan bormi shunday eksperimentlar? Var, bir ko'p. Bek jibimaganda? Alla bek jibimaganmi bu? Jibimasa endi ayda nechik bo'lgani bilan sinsa sinar ayda. Qo'rqmasang. Qiyroq bo'larga kerak. Bugilmi bit bu. Bagala endi ana bit endi. Bagala bit olin bagala. Tig'iz. Tak, hoppa. Vot. Mana bit, necha bo'ldi bit? Yara biz buni olib qo'ymay qolma. İşlay olasizmi? Mana shunday mashaqqatli ish endi. Onun qaravi bek tamli. Dilar. Sizlar sizlar mana bizimdan ishlasangiz bo'ladi, men hozir ishlarga kerak bunday retseptni qachon ko'rasiz hali tamam. Kim beradi mana? Endi biz bor Bulat Biz abi. bu masaq degani. No, bizning televizion tomoshabimizga rahmat aytara kerak olinaga. Аңа рәхмәт әйтәбез biz ham endi mana shunday tamli ishmetanlar bergan bizning chiqarishimizning sponsori aytganimcha Yeşil Üzen süt ishkartu kombinati bik ko'p turli produksiyalari bor. Mana g'odiy sütdan olib kefir, ashmatan, qo'ymoq deymiz, kefir, ularning turli protsentlari bor. Endi sizga har bir shahzoda tanish Vaskina счастье, Обнимама brendlari. Ularning mana kısaca mana bu novinka mягкий tvorog banan tami bilan klubniki bunda jilakli bog'lar ishida mana shunday bio yogurtlar chiqara boshlaganlar bor, klassическийлari bor, narinalari ham boshqalari. Mana jamoat sütning da aytganimcha turlari bor. Men ega mana bunday olaman. Bu qoyadir mana 3,5% dan olib 6% ga haqli degan moyliligi, jирность
kimdir 2,5% bilan buni ola. Benim balam bilan buni yarata. Sizga da yosh oilaga kengash etam, jami shularni olirga. Ham sizga da televizion tomoshachilar. Shuni kengash etam. Narsa endi. Alasiz ko'k maratabasin, alasiz zaimka maylarin bizning retseptlarni alasizlar, mana shu aytib pritasida rohatlanib, pishirasiz ham ta'mli oshiysiz. Bo'lib chiqadimi? Normalmi? Tirishtiram. Tirishtiramiz. Do'stlar, hozir biz bu Gulnaz bu ishni boshqargan orada chaqiramiz. Bu Mili kompaniyasining bilgishin Yevgeniya, Jenya hozir bizga bu texnikaning unchalik durust ishlaganin, duxovkaga nechta temperaturada mana bularni to'g'ri kerakligini barisini da anlatib berishadi. Do'stlar, topshiruvimiz davom etadi. Qarag'iz, Gulnaz nindi рулетикlar ясады. Кстати, да, знакомьтесь, Евгения, Гульназ, Евгения. Очень приятно. Специалист по технике Мили. Смотрите, как мы сделали. У нас как прямо на фотографии получилось, Да, я посмотрел. отлично вы сделали. Вы такой рецепт знали? Вы делали такой рецепт когда-нибудь? Нет, буду вместе с вами впервые. Ну, смотрите, нам только осталось сверху сыр натереть. Конечно. Ну, это потом. Это все Потом, потом. да. Действительно, рада вас встретить у нас в студии Мили, на нашей кухне. И вместе с вами разделить счастье использования этой техники. Очень рекомендую приобрести технику Мили себе домой. Кстати, потому что- они да? молодожены еще, она в этом году только замуж вышла. Нет у вас скидки для молодых семей? Для молодым парам? Мы найдем для каждой семьи Приходите свою с мужем. скидку. Да. Приходите к нам обязательно, потому что компания Мили — это семейные предприятия, и они очень щепетильно относятся к качеству. Вот, например, противень, на который сейчас вы так красиво сложили рулетики, даже не требует смазывания маслом, потому что специальное покрытие, оно запатентовано. Его очень легко чистить, и к нему ничего не прилипает. Не надо смазывать маслом, не нужно использовать бумагу для запекания. И печь мы сегодня будем эти прекрасные рулетики, сбалансированные с белком и витаминами, в нашем духовом шкафу. Вообще мощный духовка даже. Все приборы Мили, вот Булат не даст соврать, производятся в Германии на своих заводах, и Мили сами делают стекло и всю электронику, поэтому контроль температуры до 1 градуса. А выпекать Булат можно все сразу размещать. Давайте. Так. На второй уровень сразу размещаем. Да. Как вы можете видеть, духовка внутри покрыта такой же эмалью, то есть ее очень легко будет чистить. И предлагаю выбрать режим работы. Конвекция с паром – это уникальный режим компании Мили, когда будет подаваться паровой удар в духовку. Благодаря этому цукини паровой. будут с сохраненным таким цветом, с витаминами и хорошая сочная грудка куриная. Выбираем температуру 190 градусов. Я думаю, что минут 15 нам достаточно будет. Я тоже так думаю. Да что там курица уж не она быстро Да, то есть и приготовится. куриная грудка, и чтобы не переварились цукини, мы все-таки хотим сохранить в них витамины. Да. И включаем хрустящую корочку, чтобы Давайте. они у нас были запеченные такие красивые, Красивые. правильно? То есть все это можно. И выбираем автоматический паровой удар. Прям удар был сейчас. Духовка нам предлагает Что предлагает? забрать воду. Немного напиться. Да. Прими около духовка. Да? Умная Сейчас. духовка, говорю, дай воды попить, хозяюшка. Сейчас будет удар. Так. И 1 минуточку. Закрываем Все дверцу. уже? Попили? Все, процесс пошел, через 15 минут прозвучит звуковой сигнал, и мы сможем посыпать рулетики с сыром и наслаждаться прекрасным приготовленным блюдом. Кстати, для всех зрителей нашей передачи у нас сюрприз. Мы разработали такую акцию. Все покупатели, которые приходят в наши салоны на Назарбаева 16, на Чистопольскую 26 или в Набережной Челны на проспект Мира 8А, произнеся кодовое слово «Тамля-Кереш», получают подарок. Поэтому приходите, мы будем рады разделить с вами данный сюрприз. Вот я уж чувствую, что Гульназ придет сюда. и скажет, Да, там уже лекарь. приходите. Да. Так. До встречи. И надо подмигнуть вот так. Все, спасибо, Евгения, большое. Спасибо, приятного Да, вечера. ждем на дегустацию. С радостью. Как только съемки закончатся, если после меня останется, то все вместе продегустируем. Я надеюсь. Спасибо большое. Достар, без хазар. Гульназ тема рубрика hazırlab qo'ydik. Biz Евгения bilan so'zlashamiz. Seni hozir rubrikaga tashlab bizning topshirig'imizda. Gulnaz, biz seni rubrika hazırlab qo'ydik. Men tegi topshiruv davomida bugun bir necha topqir esga tushirdim bitni, sen kuyovga aytyapsan.
Sen bilesin ki men indi hatun sen. Әйе. Ben bizim de testler var, andi testler hemen milyon. Biz şunun birisini söylep aldık. Peki, более mini дип әйтәбез инде. Кызыклырагын, бик баналь булмаганын, ул нибары 7 сораудан гына тора. Мен сиңа хәзер сораулар бирәм, әйме? Син шул сорауларга инде җавап бирергә тиешсең. Һәм ахырдан монда килеп чыгачак берни әзер җавап, мен сиңа шуны укыячакмын. Сөйләштекме? Сөйләштек. Димәк, әйдә, монда рекламалар, бу тестларда рекламалар чыга. Димәк, тикшерәбез, нинди хатын син дигән тест. Киттек. Birinci soru. Sine irin söyledi. Niçin sine irin söyledi? Desek, sine irin söyledi. Çünkü sin her vakit anın yaklı bulurga. Şundaki şey anın yaklı. İkinci varyant sin iskil kişide bilip şey dersin. Üçüncüsü mene tuşlu kıyafetin bilen anın idealına doğru kilersin mene. Kaysısı? Çıktı biliyorsun. 3 критерийга да туры киләм дип уйлыйм. Oy. Hadi birisine söyle. Берсен генә? Hayır. Sin her vakit anın yaklı. İkincisi sin iskil kişide bilip şey dersin. Üçüncüsü tuşlu kıyafetten sen idealına doğru kilersin. Kaysısı diye biliyorsun? Dizgine. Беренчесе дип уйлыйм. Birincisi, sen her vakit anın yaklı. Şimdi gel dedim bana. Ol нәрсе әйтсә, Гөлназ кыйга сикерәбез. Сикерәбез кадерлем. Юк, ну, теге нормаль рәвештә булса, инде ул бер кашан теге. Гөлназ сиңа тун алабыз. Авыр булса да алабыз кадерлем. Ул шундый. Гөлназ может миңа носки сиңа. Ракеттәге икенчесе. Эштән арып талып кайтты да, синең ирең һәм теге бер компьютерный приставкалар бар бит инде. PlayStation, әлләсе. Яны бирне күргәнем юк. Уйлаган юк. Ул уйный башлады шундый. Компьютерга кирип китте. Син да үч вариант. Аны теге тынычлыкта калдырасың да һәм үз эшләрең белән шөгыльләнәсең. Икенче вариант. Син аның тегенче уйнаганын карап торасың. О, класс кара, о, давай. Аны янына утырасың да һәм син аның белән бергә кичне үткәрәсең. Ул уйнаганда син янында карап, да. Син бит теге поддерживать ятсың аны һәр вакыт инде. Өченчесе әйтәсең. Так, син нәрсә инде? Бу вообще мондай бер миңа ошамый дип әйтәчәксең. Үзеңнең шикаятыңны белдерәчәксең аңа. Ну, монда минем кайфтан бик күп әйбер тора, чөнки мин кайбер бер вакытта теге, нитергән микәнмен, кайбер Сайла вакытта берсен. Бик күп сөйләшмә, берсен сөйлә. Ой, белмим шул. Ну, икенчесе булсын. İkincisi, yanına oturup, eyde. Futbolda карабыз аны белән. Futbol? Нинди команда өчен жан ата беләсеңме? Зенит. Коралы син. Безнең бит теге TMTV телеканалының баш мөхәррире дә Зенит командасы өчен жан ата. Син беләдеңме? Кем ул? Алман Хаймандинов. Менә бит. Карам, менә ирен командировкага китте ди. Син алда ял көннәре, син бер үзең. Һәм син birinci вариант. Подружканың янына китәсең, шырша. Эй, подружка, ирен командировкага китте. Тусим. İkinci variant, sen indi anın qaytışına deyib bitməsə idə җыштырачаксың, тәмле ризыклар пешәксің, кандай игәле банда интернеттан. Üçüncüsü, дисең дә китәсең спа салонга. Кайсы вариант? Üçüncüсü. Спа салон. Ярар. Ишеттеңме, Вилдан? Өйдә җыштырып, тәмле ризыклар әзерләп син китеп утырмаячак. Так, синең ирең мин bu iş arkasında jünle bir yol ite almayayım deyip sana zardana başlayıp hem sin işleysen. Sin edəsin, qadirli, yol günlərində birgə işləb gidəbiz. Yol itergə deyip, onu alıp gidəsin piknikka. Qadiranda munça, birgələşib indi yol itergə günlərə qədərində ənilərgə, bilərgə. İkincisi, sinə qarşında suzluq yat, sana raslavляющий massaj jasın deysən. Üçüncü variant, sin tizginə temadan şitkə tayıpılıb, işitməmişkə sallaşıb, elə deyip sözünü başqa yaxqa bırıb gidəcəksən. Qaysısı? Üçüncüsü. В смысле? Расслабляющий массаж, qadirli. Ну, ансы indi. Neyse, yani. Üçüncüsü, temanı başqa bağa bıraşaqsın, yarar anlaşıldı. Tağın qalıb bara 3 sırau. Sin irin işin A variantı. Muza, yani ilham şağanağı. İkinci variant, gayla uşağın saklauşı. Üçüncü variant, prinsessa. Üçüncü variant. Prinsessa. Şöyle beytemel de sen. Yok, olmuyor. O sen kim dildeşe? Maturu gittik. Canı, bağırayım, kışçığım. Her vaqtda ne bebeğim Mal- dey, malış, belekeyim dey. O meni belekey bulat indi. Men bu belekey bulmasam da Şöyle belekeyim dedim. Sen kim dildeşesin? Bildan. Bildan. Yok nu bildan onda. Ne keyfin yaxşı bulanda? Zaya. Zaya. Ulan. Zaya. Tak, mənə siz açılanışdınız deyil. Bir qatı birəm.
Прям заран келіп. Һәм син көтәсің ике кызны тынычланганны, аннан соң тынычлангач дисең, әйдә сөйләшик әле дисең. Беренче вариант. Икенче вариант. Син иң беренче булып барып, гафу җаным дип әйтәсең. Өченче вариант, бөтен үзең тышкы кыяфәтең белән неме? Никадәр синең үпкәләгәнеңне күрсәтәчәксең. Хәтта үзеңнең хаксыз булуыңны белә торып. Менә син, Менә шулай әйттер, син бос син. Мен монда шойдер дип уйлаган идем мин. Көн кебек ашыра берем. Ну, күпчелек. Әйтәм күпчелек хатын-кызлар. Да. Тогда нормально. Так, һәм соңгы сорау. Бәхетле гаилә сире ул синеңчә бер-берең арасында компромисс табуда, А варианты. Икенчесе бер-береңә карата теге шундый һәр вакыт хәлен белеп торуда, һәр вакыт теге матур сүзләр әйтүдә дисең. Өченче вариант бер сәбәпсез бер-береңә сюрпризлар ясауда. Беренче компромисс. Бер-берең белән конструктив компромисс табуда. Һәм тадам тестның Иң начар хатыннарның берсе. Так, җавап килде. Бу тест инде рус телендә иде. Беләсең, русчаны исү чыккан. Страстная дигән и требовательная. Бу тәлимдә бар язулары да бар иде, алга таба димәм. Страстная дәртле буладыр дип. Һәм таләпчән. Требовательный таләпчән ая. Туры киләме сиңа? Таләпчәне. Таләпчән туры киләме икән? Так, минеке. Димәк, син игътибар үзәгендә булырга яратасың дигән. Һәм син бер кашанда менә ирең дуслар белән күңел ачарга китсә, синең белән вакыт уздыра караганда, дуслар белән күбрәк вакыт булса, син моны бер кашанда гафу итмәячәксең. Күрәме? Ничек син дусларың беренче урында миңа караганда дип. Бу синеме? Менә башка дип язылган. Син һәр вакытта да шундый теге белән ни буласың шундый ярдасың, збалымышыңны диләр мәле русчасы. Һәм сине теге алдагы хәрәкәтләреңне, алдагы синең үзең тотышыңны әйтеп булмый, непредсказуемый диләр. Менә шундый син турыда. Но, ләкин дигән, шундый үзең тотышың белән син иреңә киресенчә күбрәк ошыйсың. Менә шундый булуың белән. Менә шундый непредсказуемый булуы белән. Шулай дилгән, синең актерлык осталыгың һәм синең табигый обаяние ничек булган сәбәләй инде. Синең обаяние, синең һәр төрле капризларыңны үтәргә сиңа ярдәм итә. Дигелгән. Менә бит нинди тест икән? Кара, дөрес теземе? Дөрес. Һәм сезнең мөнәсәбәтләр дигән шундый уенга охшаш дигән. Ул уенда син төп рольне башкарасың. Вилда? Шулай бит, шулай. Юк, ул үзендә шулай булсын дип тели бит, әмма сез әйттегез, үзең әйтте бит. Ул үзендә шулай булуын тели ди. Моннан нәрсә килеп чыга? Нәрсә килеп чыга? Мин үзем дә теге психолог буларак, барысы да сезнең яхшы. Менә татарча шулар поддержать, яме. Менә шундый бул, ирең өчен син дә аның бөтен капризларын үтәргә тырыш. Үтә дип әйтмә, тырыш дип әйтә. Тырыш, менә. Һәм барысы сезнең яхшы булачак, һәм Алла бирсә, алтын туйыгызны да үзем алып барырмын. Алла бирсә. 50 елдан. Күп калмаган инде, 50 елдан китәсе калган. Дуслар, инде берничә минуттан безнең Ирсәләгә теге карлы розалар, Гөлназ Асаева пешергән карлы розалар пешеп чыгачак. Мин Асаева дим, синең фамилияң ничек? Асаева. Асаева, бит теге распис булмады бит әле. Барыбер Асаева калган инде. Барыбер Асаева, Гөлназ Асаева әзерләгән карлы розаларга берничә минуттан дегустация ясыйбыз. Достар, шулай иттереп безнең тәмле көрәшебез ахырына якынлашты. Менә Гөлназ Асаева пешергән карлы розалар әзер. Күрдеңме? Менә фото белән чагыштыргызмы? Хәдә карый безнең фото белән. Фотодан чиктер булас кызганрак, кигәнрәк, кебегрәгме? Синеке алай түгел. Синекендә бөтен витаминнар сакланган. Ни өчен? Чөнки духовка шундый әйбәт. Духовка яхшы. Духовка яхшы бер, таба яхшы ике. Үзеңдә молодец булдырдың инде. Тырыштым инде. Тышкы яфәте белән миңа калса, синеке барыбер җитер. Хәтта матурак булган. Шулай килеп чыккан. Мин монда бәйләнерлек нәрсә таба алмыйм. Чөнки басып тора, менә. Вот сыр бар. Баскан бит, баскан. Басканмы? Баскан, Хәзер ашап карыйбыз. Мин ашап карыйм, дегустацияны мин ясыйм, син карап кына торасың. Мин анасын әйтәм үземнең фикеремне. Ана бит сырлары сузылып тора ничек.
Мен сырлай біріне бек яратам. Мен сырлай біріне бек яратам. Бәлкім мұны кесерге де біздің шақта бар әлі. Хотя бек зор кесек келіп шыға, слишком жирный будет менің үшін. Так. Так. Бисмилля. Шынап тәмлі ме? Кстати. Yok, biraz temsiz. Остановите меня degan kebek. To'xtatыңыз meni do'stlar. Yo'q, buni qoldirib bo'lmaydi endi. Тәмсіз болса да, тәмлі етіп ашарға болсын енді. Kemsiz bo'lsa da, ağır bo'lsa da aşadım. Çiğnemişken ettim. Молодец. Uğurda bir. İyine qaytqaç vildanğa şilib pişirib berasın, yeme? Мәшақаты көп. Pişirim deyip aldayın da. Yara, pişirem. Agar da pişirishga va'da bersang, men seni bugun Pişirga va'da berem. jenguvchi deb e'lon etgan. Mana shu shiraqda g'ana tava pishiraman, yeme? Va'da berem, pişirem. Bizning topshirig'imizning bugun jenguvchisi Gulnaz Asayeva. Bunda yo'q, shunday da bek tamli, mana osharga bek tamli, bek rahat, bekdagi jengil, ham bek foydali rizq. Ayya. Deb sanayman, bütün ingredientlari da mana organizm uchun foydali endi mana. Anadagi tovuq etida tuban kaloriyali tush eti shulay bit endi. O'sha bag'ash bizning topshirig'imizdan general sponsor bo'lgan Ko'kmara Metal Savod zavodidan haligi Ko'kmara tabasi seniki. Rahmat, topshiramiz. Rahmat. Qatlaymiz o'zingga rahmat kelgani uchun, vaqt topib kelgani uchun. Biz senga oila o'ng'ishni tilab qolamiz. Oilada motor turmush, Alloh bersa motor bolalar, o'zingiz kerak aqlli bolalar o'stirgasin, bolaqayim shular deb aytadir metin g'alatda. İjodingiz, unutmag'iz, biznes deb ijodni unuttirga kerak tugul, ya'ni motor jurlar bilan siyindirib, tur tomoshachilaringni, o'zingning jonatarlaringni, motor kliplar ham umuman motor turmush tilab qolamiz sizga. Amin. Rahmat bo'ladi bizlar. Rahmat sizga. Bizning tilaklaring bo'lsa rahmat. Televizion tomoshachilar sening huzurunda. Birinchidan endi barliq TMTV tomoshachilarin yaqinlashib kelishni bizning anilar berem bilan qutlab o'tasim kela. Anilari bizning qadr hurmatida bo'lirga yozsin. Anilari bizni yaratdik, hurmat etdik. Endi qolgan tomoshachilarni bu endi anilarni qutlab bo'ldi. Qolgan tomoshachilar bizni yaqinlashib kelishni yangi yil berem bilan Qutlab rahatlanib. Ko'klarimiz oyoz bo'lsin, turmushlarimiz tinch bo'lsin. Amin do'stlar. Tabunlarımız tugarak bulsun, mullu rizqli bulsun, təmli yaşayıq, hem təmli oşayıq alə dostlar. Hem atmasayın, unutmayınız, TNTV telekanalın qoşarığa dostlar, təmli kreşini qara barabız. Sağ olunuz.